Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Assalamu alaikum, aziz din kardeşlerim. Allah Teala her birigizge nıqlı iman, бақыт, сағадат, саулық, сәламәтлік берсем, һәм менә шушы безгә Аллаһның рәхмәте белән килгән изге Рамазан айларын һәр беребезгә дә бәрәкәтле кылсын. Аллаһ насип итсә, без сезнең белән шушы изге ай дәврендә очрашырбыз һәм Рамазан айы, ураза һәм менә шушы бөек айның дәресләренә тукталып китәрбез. Шәт, иншалла, шушы дәресләр аша бераз гына күңелләребез сафланыр, бераз гына белемебез артыр һәм җаннарыбыз үзенә күрә бер рухи азык алыр, иншалла. Рамазан айын күп кенә милләттәшләребез ураза айы дип йөриләр һәм әлбәттә моның белән килешергә дә була, килешмәскә дә була, чөнки фарыз тиешле ураза әлбәттә ул Рамазан аенда гына, әмма Рамазан айы ураза белән генә шикләнми, анда бик күп гыйбадәтләр кылына. Шулай да сүзебез ураза турында. Әлхәмдүлилләh, елдан ел без җәй чорына якынайып, ураза тотуның мәшәкате артса да, шөкер, ураза тотучыларыбызның саны кимеми, арта гына. Һәм күпләребез шушы айда, әлхәмдүлилләh, уразага кирип китә. Нәрсә соң ул ураза? Китапларда ураза ул таң беленгәннән алып, кояш байыганчыга кадәр гыйбадәт нияте, Аллаһ ризалыгы өчен ашау, эчү һәм җинси мөнәсәбәттән тыелу дип аңлатыла. Әлбәттә, бу уразаның шәригатьтәге, фикъ фәнендәге аңлатмасы. Әмма ураза сүзенең телдәге мәгънәсенә кайтсак, күрәбез, ул күпкә киңрәк. Ул күпкә киңрәк һәм ураза тоту ул Коръән телендә саум дип атала. Саум. Һәм саум сүзе, аның мәгънәсе ул нәрсәдәндер тыелу, нәрсәнедер эшләмәү дигән аңлата. Чөнки уразаның да күргәнебезчә, ураза тоту ул нәрсәдер эшләү түгел, киресенчә эшләмәү. Ягъни нәфесеңнең ашыйсы килә, эчәсе килә, җинси мөнәсәбәткә тартылырга мөмкин кеше. Әмма ләкин Аллаһ ризалыгы өчен кояш астында бу эшләр кылынмый. Ягъни син тыеласың. Шуңа күрә ураза тоту тыелу дигәнне аңлата. Һәм Коръәни Кәримдә моңа тагын бер дәлил буларак Мәрьям сүрәсенең 26-нчы аятында Гайсаның анасы Мәрьям турында сүз килә һәм шунда ул әйтә: "Мин Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотам һәм ураза буларак бүген бер кеше белән дә сөйләшмәячәкмен" дип әйтте. Бу Мәрьям сүрәсе 26-нчы аят. Күргәнебезчә, менә монда Мәрьямнең уразасы кеше белән сөйләшмәү булды. Ягъни авызын ачмый, бер сүз әйтми, ул ураза тотты. Менә шушы һәм башка аятларга һәм хадисләргә нигезләнеп, без күрәбез, ураза тоту ул ашау ичүдән генә тыелу булмый. Бу уразаның мәгънәсе бик каты шикли. Һәм шуңа күрә кайбер кешеләрнең ураза тотам, ашамыйм, эчмим дип әйтүләре ул әле чын ураза түгел. Чөнки галимнәребез әйтүенчә, адәм баласының таң беленгәннән алып, кояш байыганчыга кадәр ашау ичүледән тыелып торуы ул ураза тотуның иң җиңел түре дип аңлаттылар. Әмма бүген шушы дәрестә мин алып кирип китәсем килә сезне шундый бер дөньяга, шундый бер уразага. Ул ураза Рамазан айы белән генә бәйле түгел. Әлбәттә, Рамазан безне чакыра бу уразага өйрәтә, әмма ләкин бу ураза безнең гомер дәврендә ахыр сулышыбызга, үлем фәрештәсе белән очрашуга кадәр дәвам итә һәм бәлки әҗәлебез безнең шушы уразадан авыз ачу ифтар буладыр. Адәм баласының Аллаһ Тәгалә биргән тәне бар. Һәм тән безнең әгъзалардан тора. Булсын ул безнең йөрәгебез, булсын ул безнең күзебез, колак, борын, авыз, тел, аяк, куллар һәм башкалар. Һәм менә һәр әгъзаның аның үз уразасы бар. Ягъни һәр бер әгъза өчен хәләл булган
һәм ярамаган, харам булган эшләр бар. Чөнки күргәнебезчә, Рамазан аенда күпме кешеләр чиста ипидән, чиста судан тыелалар. Ни өчен? Чөнки уразада ярамый. Әмма шул ук вакытта алар күпме харам эшләрдән тыелмыйлар. Ипидән тыела, судан тыела, әмма урлашудан тыелмыйлар. Алар урлашалар. Риба ашау, ягъни процентка бирү, процентка алу кебек гынахтан, лихва дип әйтәбез урысча, тыелмыйлар. Ришвәт, коррупция, бирү һәм алу тыелмыйлар. Башка күпме гынахларга чумалар, кеше хакына керәләр, кеше рәнҗетәләр. Ягъни ачыктан ачык харам булган нәрсәләрдән аларның ураза тотасылары килми. Кайбер кешеләр Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ кабул итсен, Рамазанның көндезләрендә хәләл ирләреннән, хәләл хатыннарыннан тыелалар. Тыелалар, чөнки уразада хәтта хатыныңны үпсәң дә битеннән генә үбәсең, шахватсыз гына үбәсең, чөнки уразаң бозылырга мөмкин. Тыелалар, әмма шул ук вакытта урамга чыгып, алар күпме чит хатын-кызларның иләмнәрен ачып, зифасыннарын күреп йөрүләрен карыйлар, күзлиләр, шуңа мөкиббән китеп, шушы гынахка чумып, күз зинасының уразасын тотмыйлар. Сөйкле пәйгамбәребезнең сахабасы Җабир, Аллаһ аннан разый булсын, әйткән: "Әгәр ураза тотсаң, ураза тотсын синең күзең, ураза тотсын синең колагың, ураза тотсын синең телең, ялган, яман сүзләрдән тыелсын, һәм синең уразалы көнең уразасыз көнең белән бер булмасын." Ягъни бу кеше ураза тотамы, тотмыймы, бары гынах кылып йөри, кеше белән талаша, әйткәләшә, әрләшә, әлбәттә, андый уразаның файдасы юк. Шуңа күрә Җабир әйтүенчә, безнең һәр әгъзабыз ул аерым ураза тотарга тиеш. Исән, имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.